Чираттагы кытлау сәламебез Ирак Орехово-Зуево шәһәреннән Иске Кулатка районы Яңа Кулатка авылына оча. Кадерле, яраткан абыебыз Узбеков Камил Бәхрам улы бүген үзенең 70 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан аңа сезнең тапшыру аркылы иң изге теләкләрен җиткерәсебез килә, дип язалар энесе Хасанҗан, тормыш иптәше Расима апа, кызлары Алсу белән Эльвира, киявләре Женя белән Ринат, оныклары Руслан, Даниэль, Тимур һәм Рафаэль. Безнең өчен бу дөньяда бик кадерле булган кешебез күп балалы гаиләдә дөньяга килде. 8нче сыйныфны тәмамлагач ук, ул авыл баласы буларак Яшь Батыр колхозына эшкә китте һәм бар гомерен авыл хуҗалыгында хезмәт итүгә багышлады. Алдынгы тракторист, комбайнер, шофер булды. Хатыны Наилә Касымовна белән 2 балаларын, Ринат һәм Руфияне матур итеп тәрбияләп үстерделәр. Әле оныкларын Альбина белән Раилне үстерешергә ярдәм итәләр. Зур оныклары Динара медицина көллиятен бетереп, Ульяновск шәһәрендә лаборантка булып эшли. Уллары Ринат хатыны Эльвира белән Новоспасск бистәсендә гомер кичерәләр. Кызлары Руфия Иске Кулаткада бухгалтер булып хезмәт итә. Хатыны Наилә апа да колхозда фермада сыер савучы булып эшләде. Колхозлар таркалгач, кибеттә сатучы булып хезмәт итте. Бер сүз белән әйткәндә, бу гаилә эштән курыкмый дип әйтүебез. Әле икесе дә лаеклы ялда. Пенсияга чыккач, Камил абый гарәп телен өйрәнеп, Коръан укый башлады. Бик яхшы, тату гаилә. Без авылга кайткач, ачык йөз белән киңәнеп каршы алалар, зурлап кунак итәләр. Бик зур рәхмәтләр белдерәбез аларга шундый киң күңелле, кунакчыл булулары өчен. Кадерле кешебез, бүген синең матур гомер бәйрәмең, елда кабатланып килгән туган көнең. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа һәм Наилә апага да олы рәхмәтләребезне башлап җиткерәсебез килә. Сез авыр чакларда беренче булып ярдәм кулыгызны сузучы кешеләр безнең. Аллаһы Тәгалә кылган игелекләрегезне меңләтә яхшылык белән сезгә кайтарсын. Якыныбыз безнең. Шөкер, синең тормышың матур, гаиләң күркәм. Бар әйбереңдә бар шикелле. Тик без сиңа теләкләр эзләгәндә иманлы картлык киләчәктә килүен теләргә булдык. Наилә апабыз белән бергә тигезлектә гомер итегез. Бары матур көннәр алда көтсен. Бәла кайгылар сезне уратып узсын. Февраль айы уртасында бәйрәм безнең гаиләдә. Абыебыз туган көнен каршылый шул тирәдә. Аңа хәлебездән килсә бирер идек җиһанны. Кояштай озын яшәтер идек әле без аны. Аның хылкы бигрәк күркәм, эшләре сыкланырлык, гаиләсе дә таңнар калып, үрнәкләргә алырлык. Ихлас йөрәктән исәнлек телибез иң мөһиме. Иминлектә узсын синең алда килер һәр көнең. Юбилейда ерак бездән кунакка килеп булмый. Бер генә килә гомерләр, 2 жыл яшәп булмый. Шуңа күрә ешрак итеп күрешеп яшигәле. Һәр вакытта матур булсын абыебызның хәле. Яратабыз чын күңелдән, бар өй эшебез белән. Котлыйбыз ихлас күңелдән 70 яшьлегең белән. Кадерле Камил Бәхрамович, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын, алдагы җыр бәйрәмегезне матурласын. Кулыңны куйсан, барчуларым абый югала. Бер бишектә үстек тибрәлеп, уйларым балачакка юлала. Болытларга иярдем микән әллә, сиздерми дә үтеп балачак. Тату яшәгез дигән сүз әтидән, әнидән фатиха булып калачак. Язмыш дулкыннары бәреп какса, сыйынырга барсың туганым. Аңлап тыңлап бер-беребезне, атлыкчы тормыш адынын арып. Болытларга иярдем микән әллә,
сүз әттиден, әнниден фатиха булып алачак. Болытларга иярдым микән әллә, сиздермидә үтеп алачак. Бақты яшәгез дигән сүз әттиден, әнниден фатиха булып алачак. Яшик бергә гөрләшеп, киләчәк буын үрнәк алсын, сүнмәсен туганлык учагы, безнең өчен мәңгегә янсын. Болытларга иярдем микән әллә, сиздермидә үтеп алачак. Каты яшәгез дигән сүз әтидән, әннидән фатиха булып калачак. Болытларга иярдем микән әллә, сиздермидә үтеп алачак. Каты яшәгез дигән сүз әтидән, әннидән фатиха булып калачак. Каты яшәгез дигән сүз әтидән, әннидән фатиха булып калачак. Әннидән фатиха булып калачак.